Ягымлы кыр тавышлы, ачык күңелле һәм һичшиксез зур талант иясе. Татарстан Республикасының халык, Россиянең ат казанган артисты Нуриәхмәт Сафин турында шулай дип әйтергә мөмкин булыр иде. 20 ел күчмә театрында, аннан Кариф исемендәге Татар дәүләт яшь тамашачы театрында хезмәт куя. Тулаем алганда 55 ел сәхнәдә. Бу көннәрдә яраткан артистыбыз 75 яшьлек юбилеен билгеләп үтте. Шәхесләр сәхифәсендә Татарстанның халык, Россиянең ат казанган артисты Нуриәхмәт Сафин. Мин поэзияда укырга яратам, шигырьләр. Менә шушында кайбер юллар, әйбер җөмләләр минем күңелемә якын була. Нуриәхмәт Сафинның театр бүлмәсендәге дивары аерым игътибарга лаек. Биредә аның төрле еллардагы юбилей афишалары, шулай кызыклы сүзләр күрергә мөмкин. Кайсы шигъри юллар сайлавына карап, Нуриәхмәт Сафинның нинди әхлаклы, эчкерсез кеше булуын аңларга була. Аның кебек артистлар турында ул рольләрендә яши диләр. Образны һәр күзәнәге белән туеп җанландыра ул. Намус хөкемендә Арсланов, Башмагымда Кәримбай, Суперкияүдә Рәхмәтулла, Король Лирда төп роль. 100дән артык спектакльдә, кинофильмнарда катнашкан. Образны тамашачыга тәкъдим иткәнче, ул аның турында тәүлегенә 24 сәгать уйлый. Аның фикеренчә, хәзер формага игътибар итәләр, элек эчтәлек мөһим иде ди. Актерның эчке ягын дөньясын ачып, кешегә менә шулай итеп бирү. Менә ул вакытта инде синең бөтен күзәнәкләрең уянып, күзеңә яшьләр дә килә, нишләргә дә белмисең. Менә шушы формада мин уйлап, эшләп королевларны эшләдем. Аннары нигез ташларым булды. Хади Такташның инде 90 еллыгына багышланган Хади Такташ образы. Корделия! Төзәтегез бераз гына сүзегезне. Нуриәхмәт Сафинны театрның намусы дип атыйлар. Дөреслекне өздереп әйтә, күңелдәгесен белдерә. Рольләр буенча да үз фикере, сүзе бар. Хәтта драматург яки режиссер белән дә образ хакында бәхәскә керә ала. Тик моңа әле ул укуларын төгәлләп артист булгач кына өйрәнә. Элек барысында эшенә юта торган булган. Эшли башлагач күчмә театрда барбер эшлисең бит инде. Эшемне эшләдем. Мине һәр вакытта бригаданың җитәкчесе итеп җибәрәләр иде. 15-16 кешегә җитәкче, 2 машина минем җилкәдә артистларны гостиницага урнаштыру. Эшемне намус белән эшлим. Кайбакта менә шундый сүзләр ишетелә, юмылып кала идем мин. Каршы әйтмидем. Үземнең хаклы икәнемне әйтеп, сүз кузгатмыйдым. Менә ул вакыт 50дән соң ничектер уяндым ахырысы мин. Тынаклыгы, кыюсызлыгы тормышында гел авырлык тудырган. Булар барысы да бала чактан килгәндер мөгаен. Алексейский районы Кыршын-Таласа авылында туа. Әнисенең ире сугышта үлеп калган. Әтисе авыл совет рәисе, тик ул аның белән бер кәлимә сүз алышмаган. Ул ничектер менә шушы сугыш вакытындагы ирләрнең авылда калып, үзләренең көчләрен күрсәтеп, шушы ялгыз калган солдаткаларны ничектер үзләренә мәҗбүр итеп, көчләп дип әйтерлек, беләсезме? Мин инде шул җиллән туган булып, әтисез булып үстем. 50 яшемә кадәр минем отчысымда юк иде әтиемнең исеме. Басылып, кимсетелеп әзрәк, балашкаларга караганда сүз әйтергә куркып, читтән генә күзәтеп яшәгәнмендер дип уйлыйм. Нуриәхмәт Сафин 7нче сыйныфлардан төрле түгәрәкләргә йөри башлый. Җыр, бию, спектакльләр кую, шигырьләр сөйләү, сценарийлар язу барысында катнаша. Авылга килгән театрларны карарга ярата. Сәнгатькә мәхәббәт чаткысы шул вакытта туганда. Безнең мәктәптә Казаннан килгән яшь укытучы практикантка, математика Гөлара апайда Әхмәдҗанова. Менә аңа ачылдым мин нишләптер, үзе безнең укытучыларга да түгел. Ул Казанга кайткач белеп килде, шушы елны училищега кабул ителү була. Мин 62нче елны 8-не бетердем дә, һәм шушы укытучының киңәше белән шунда киттем. Ул елны инде бер урынга әле 60лап дип әйттеләр. 3 турны узып авылга шатланып кайта. Курста ул иң яше була. Мин мишәр малае буларак минем телем начар иде. Кадакны барасың, куя барасың дип Асия Хайруллина безнең сәхнә теле укытучысы булды. Менә аннан да гүзәл, аннан да акыллы, аннан да талантлы сәхнә теле укытучысы белмим мин. Миңа гел бишле куйды. Мине ышандырды, үсендерде, үз көчемә ышандыру өчен менә шул бишлене мин нитеп дәлилләргә тиеш идем. Үзе дә бик тырышып укый. Шул вакытта авылдагы эшләрне дә карарга кирәк. Җитмәсә, әнисе авыру. Еш кайтып йөрүен училищеда яратып та бетермиләр. Ә укуын төгәлләгәч, гомумән авылга кайтып китә. 1 ел узгач, гастрольгә килгән күчмә театр аны үзе белән дәшә.
Соңрак Нуриәхмәт Сафин Казанга әнисен дә китерә. Ул заманда барбер нәрсәдер шәһәрчә ашыйсын кисә җимеш, апельсин, мандарин тегесе монысы тәмләбирләр бар бит инде. Алган сайын әйтә минем әйтәм моны бит. Әнием ашый алмый бит инде. Әнием ашый алмый бит инде әйтәм бу авылда. Шунысы алып килдем. Җимеше нинди генә кирәк, нинди төрлесе бар җирешнең ап кайтып, нитеп янына куяйдым мин аны. Кореев театрына нигез салучыларның берсе дә әле ул. Биреге аны беренче директор Фәрит Хәбибуллин чакырып ала. Театр студия ачканда ярдәм сорый. Шул вакыттан бирле Нуриәхмәт Сафин Кореев театрында хезмәт куя. Һәр роли турында яратып сөйли. Кореев театрында бу көннәрдә Нуриәхмәт Сафинның юбилеена багышлап өр-яңа арыну спектакле чыкты. Пьесаның авторы Айдар Әхмәдиев, режиссеры Тимур Кулов. Әлеге спектакльдә Нуриәхмәт Сафин төрле образларга керә. Тормышта да шулай ул. Яхшылыкка балаларча шатлана, яшьләрнең сәләтен, булдыруын күреп, әтиләрчә сөенә. Әлбәттә инде ул безнең остазыбыз, менә без аны карап торабыз, сәхнәдән артыннан уйнаганны да, аның үзе бездә бергә уйный ул бит инде. Аның уйнавы менә безгә дәрес, сабак, мастер-класс бетерергә була бит хәзерге заманда сүзләр шулай бит. Нури абый ул безнең театрның легендасы, ул безнең нигез ташы. Менә ул иртә килә, ул безне дә шулай өйрәтте. Иртә килеп, сәхнәдә уже мин Нури абый сәхнәдә икән, уже мин соңга калган булып чыгам бит инде. Әллә ничек уңайсыз буладыр я. Менә шундый ул безне ничектер төгәллеккә өйрәтте. Ул хәзерләнгән вакытта мин борчымаска тырышам аны. Дәшмәскә тырышам, чөнки ул может кычкырып та куярга. Мин гомачаласам. Идә чагында ул миңа тырыша булышырга. Иртә белән менә мин әле йоклыйм, ул торып уже чәен куйган, заварить иткән, ботканы пешереп куйган. Без иртә белән ботка ашыйбыз. Ботканы пешереп куя, аннан соң мин торып чыгам. Рәмзия ханым гомере буе фармацевт булып эшләгән. Нуриәхмәт Сафин белән алар Опаста гастрольдә булганда даруханәдә танышалар. Аннан кабат вакыт үткәч кенә Казанда театрда очрашканнар. Тиздән өйләнүчләренә 50 ел була. Бер ул, бер кыз тәрбияләп үстергәннәр. Кая гына барса да балаларыма тәмле ризыклар, киемнәр ташый идем ди Нуриәхмәт абый. Тик бер үкенече бар. 25 шәһәр җәйкеннән 2 шәһәр гастрольдә булып, әгәр син гаилә коргансың икән, балалар үстерәсең икән, менә син алар минем күз алдымда булырга тиешле бит. Алар ничек кимсенгәндер дип уйлыйм мин хәзерге көндә. Мәйтәм ниләр кичерде икән, бөтенсенең әтисе килә, юк, буларның әтиләре юк. Шуңа күрә мин бер интервьюда әйттем, әгәр дә нитсәләр, теге гомереңне кире кайтарып, шулай икенче төрле яшәргә дисәләр, мин барыбер икенче төрле менә шушы балалар өчен яшәр идем дип уйлыйм. Йомшак күңелле ул заманында эте дә булган. Ул үлгәч нык борчылып, башка бер хайван да алмыйм дип сүз бирә. Тик бакчаларында бер песи ияләшә. Иртә белән уятта, керә, өстемә менә, пәпеләре белән яңагыма булай иттерә, суга әйеп инде, тормагачаны рәкетеңне тешләп алган була, авырттырмыйча гына. Оннары торгым инде. Чын-чынлап бөек шәхесләр гади була диләр. Нуриәхмәт Сафин турында да шулай дисәк ялгыш булмас. Кешеләргә матур сүзен, ачык елмаюлы карашын кызганмый ул. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.